Шағир Нурбаян суғыш башланғаш ук фронтқа китә. Һәм җиңү көненә бары 15 көн кала. Подполковник Шағир Нурбаян Австрия өчен барган каты сугышларда һәлак була. Минем өстән пуля яуса да, җәрәхәттән каннар тамса да, халкым өчен поста торырмын, халкым өчен туры булырмын. Авырлыклар миңа килсә дә, барыр юлым дошман киссә дә, тереләй бирелмәмен дошманга, хыянат итмәм Татарстанга. Каягына аяк бассам да, тик бер генә пуля атсам да, сөйгән халкым өчен барысы да, тугры улың халкым, мин синең.